Шуар тауық суға бара, аяғында шабата, шул вақытта ұялмайша, атақас йоқлап ята. Шундай ейме, бала шаға тақмақлар, Yumuşak şun değil mi? Suğunumsuz, neysiz değil mi? Şap şunday. Assalamu alaikum cemaat. Hatta sureti de şu vakitte göz aldığına geliyor. Onda suretlengen o ya şundan da. Yok, şundan da Otaqas yıklab yata, şuar tavuk suğa bara yok şundan da. Assalamu alaikum cemaat. Başlap barıya qalib jingil şakana. Yangiliklar tugil tapşırığının yangi çıkarılışı hazır. Şirattagı çıkarılışı tugil. Kettik ayda. Armiyada bulmagan 30 yaştan ülkönrek iri yigitlerini de harbiy jiyinlarga şakırta başlayacaklar degan haber var. Yani eğer de ir yigit Моңа кадәр дә армиягә алынмаган булса, хезмәт итмәгән булса да, аны менә шул хәрби җыеннарга чакыртачаклар һәм менә шул хәрби җыеннарда кирәк чакта яу кырында, сугыш кырында үзеңне ничек тотарга кирәклеген өйрәтәчәкләр дигән шундыйрак менә бер мәгълүмат бар. Шул вакытта икенче бер депутат Кыртаполов менә бу хәбәргә, шушы тәкъдимгә үзенең каршы булуын да белдергән, ягъни моның өчен яшьләрне ни дисәк дә 30дан арткан кешеләр дә әле яшь әле алар әйме ир егетләрне хәрби җыеннарга чакыртуга мин каршы дигән. Һәм шушы яңалыкка бәйләп тагын икенче мәгълүматымны да җиткерим. Моннан соң хәзер күп балалы Туктар, демәк, син ике яңалыкны... Икесен бергә турында фикер алышырбыз. Күп балалы әтиләрне дә моннан соң кирәк икән мобилизация буенча чакыртачаклар дигән хәбәр бар. Хәтерләсәгез, беренче мобилизациянең беренче дулкыны башлануга күп балалы әтиләрне анда чакыртудан анда чакыртмый башлаганнар иде. Моннан соң айрым сораклар булды инде әйме. Моннан соң инде бу кагыйдә аларга кагылмаячак дигән мәгълүмат укыдым әле мин. Менә шул, Роберт. Юк, ахыр чиктә нәрсә булып бетәсең? Чакырталармы, юкмы? Хәбәрләр буенча чакырталар. Соңыннан шул комментарийларда бу хәбәрне кире кактылар дигән сүзләр дә бар. Ләкин әле түгел, берсе буенча да түгел мәгълүмат юк. Менә бу мәсәлән 30 яшьтән аткан ир егетләрне хәрби җыеннарга чакырта башлаячаклар дигән мәгълүмат та ул тиешле закон кабул ителгәннән соң гына гамәлгә ашырылачак. Ягъни армиягә хәрби хезмәткә чакырту яшен, шик яшен күтәргән очракта гына менә бу тәкъдим дә үз көченә керергә мөмкин. Әлбәттә инде хуплау тапса. 30 яшьлекләр турында инде, әйме? Беләсеңме, Роберт, менә булай уйлап карасаң, элек-электән төрле илләр, төрле халыклар бер-берсе белән шулай сугышып торган. Әйбит. Һәр вакытта да теге хәтта 25 елга рекрут булып хезмәт итүчеләр булган бит инде, әйме? Ул элек-электән булган. Патша армиясендә. Ләкин без инде менә икенче бөтен дөнья сугышыннан соң ничә ел бит инде, ничә дистә ел тыныч тормышта яшибез. Без тынычлыкта туган балалар, әйме? Шушы тынычлыкның кадерен белеп, йортлар салып, фатирлар алып, гаилә корып, балалар үстереп яшәүче кешеләр hiç кенә дә менә бу сугыш дигән афәтне татыйсы килми. Шуңа күрә менә шушы чын мәгънәсендә афәт тиз арада хәл ителсен иде дигән теләктә калабыз без. Өзебез. Шулай. Амин. 88 yaşında Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимов вафат булган. Демәк, Муртаза Рахимов 90 елдан 93 елның 24 декабрына кадәр БАССР Югары Советы рәисе булган. Һәм 93 елның 25 декабреннән 2010 елның 15 июленә кадәр Башкортстан президенты. Аннары 2010 елның 22 октябреннән Урал Хәйрия фонды Советы рәисе булды. Муртаза Рахимовның башкорт халкына шундый зур өлеш кертте. Инак менә тел буенча, аңлыйсыңмы? Ләкин менә каядыр тел башкорт мәктәпләрен ачып әйме? Татар мәктәпләрен ябалар. Бу факт, бу хак. Мен дә шул турыда әйтәчәкмен. Менә ул татар телен кысрыклау әлбәттә инде бердә матур күренеш түгел. Беләсеңме? Тиз генә бер-берне генә әйтәм. 2002 елда перепись населения халык санына булды инде. Һәм анда гомумән мәсәлән 100 татар иде, әйме? Мәсәлән 100 татар һәм ул 100 татарның
татары берсе генә калды. 99-ы башкорт дип язылган иде. Прикинь. Аны бит инде мәҗбүр итеп тә яздырдылар дигән. Штат кылабыз дигәннәр. Шундый мәгълүмат килеп иреште бит инде. Ул аны барыбер барыбыз да беләбез. Безне ничек кенә яшәргә тырышмасалар да, ул барыбер капчыкта ятмый. Һәм чынлап та менә бу татарларны башкорт итеп күрсәтергә теләү күренеше булды, ул беләсеңме? Ләкин нәрсә генә әйтсәк тә, гомергә башкорт белән татар халкы ничектер менә күршедәш кенә түгел, хәтта тугандаш халыклар булды бит, Җондашлар Безнең татар эстрадасындагы артистларны гына алсаң да, аларның бит күбесе Башкортстанда туып үскән. Монда киләләр. Беләсезме, алар үзләрен татар дип атасалар да, алар шул республикада туып дөньяга килгән, Шул республика табигаты белән хозурланып, бәлки шунда талантларын ачканнардыр. Менә шуңа күрә шул дуслык күперен ныгыттырырга кирәк шул. Менә беләсең, юк, мин ничек уйлыйм, булайрак. Безнең ике халык, татарлар, башкортлар, алар дус, ни дисәң дә. Анда менә карале менә, анда менә кемдер менә өстен түгел, мәф кутырта. Бугай. Мәф кутыртып торалар. Так, син буларга әйтәле, син буларга әйтәле. Суга сагыз. Имеш тигене. Аңлыйсың бит инде, Бик яхшы. Алар үзләре дә аңлыйлар. Россия халкының бик тә яраткан, хөрмәт иткән актрисаларыбызның берсе Инна Чурикова вафат булган. Мин нәрсәгә бу яңалыкны әйтәм, чөнки мин бу әлеге театрны, Ленком театрын, аны хәзер Ленком имени Марка Захарова дип атыйлар. Әлеге ул Ленком гына иде. Аларның алдынгы актрисаларның берсе, әле күптән түгел генә 3нче көне китте дә барды әлеге яктыдан яна. Хәтерлисез, Морозко, Марфуша. Шуны әйтмәкче. Ширли Мырли. Мин оныттым, Ширли Мырлида шәп уйнады инде ул. Соңыннан тот самый Бенхаузенда. Ярмоликның әлисен, ягъни инде Янковскийның элеккеге хатынын уйнады ул анда. Шундый танылган шәхесләрнең якты дөньядан китүе. Алар беләсеңме, алар эс калдырдылар. Әлбәттә. Біз сөйләрлек эс. Мәңге югалмас, яктылыгы җуелмас, менә шундый истәлек, тарих. Мин шаккатам инде, Яна Чурикова. Хәтта теге ышанып булмый менә. Өченчесе җәмәгать безнең яраткан Мимбино. Вахтанг Кикабидзе. Җырчы да, актер да, артист да, бөтенесе бергә. Димәк, бу инде кичә китеп барды. Вахтанг кичә булды, кичә булды. Безнең Мимбинобыз да китте дә барды. Менә килешәсезме, нәкъ менә соңгы елларда бигрәк каты, бигрәк күпләп китә безнең менә шундый танылган шәхесләр. Шушы соңгы елларда. Яшь, аларга бит 79 яшь, кемгә 80 яшь, ләкин менә яшьләр бит үзләренекен. Бер артлы бит, менә мин бик авыр яңалык инде бу туганнары һәм якыннарының авыр кайгырсын уртаклашабыз. Монда инде театр дөньясы гомумән, кино дөньясы шундый зур югалтулар кичерә. Минем бүгенгә шул, белмим, синеке бармы? Беләсеңме, менә бер мәгълүматым генә онытылып калган. Теге армия темасына әйләнеп кайтсак, 2023 елның язгы чакырылыш кампаниясе нәкъ элекке кебек срогы арттырылмыйча узарга мөмкин дигән менә шундый бер хәбәр дә бар бездә. Дуслар, без әлбәттә булган хәбәрләрне шулай җиткерәбез, үз фикеребезне белдерә торабыз, тик чынлыкта ниләр буласын, аның вакыт кына күрсәтәчәк. Шушы урында тапшыруыбызны төгәлләсәк тә була торгандыр, Яңа очрашуларга кадәр саулыгыз, дуслар. Бәлкем икенче атнага, менә мин сезгә тизер буларак әйтеп куйырмын, бәлки икенче атнага без сезнең белән кибер җинаятьчеләр турында сөйләшербез. Кызык тема. Бик кызык тема. Һәм